Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Бу минем беренче җырлавым түгел, чит илдә, әмма шушы тарихи сәхнәдә әлбәттә беренче тапкыр һәм инде әлбәттә бераз дулкынландым. Әмма дә ләкин шатлыклы инде вакыйга чынлап та шатлыклы вакыйга минем өчен. Беренче тапкыр шушы партиямны башкардым һәм инде спектакль бик яхшы узды. Зал тулы иде. Инде бу спектакльбез Бу мәшһүр композитор Джоаккино Россининың «Севильский цирюльник» дип аталган операсы, бик танылган опера. Инде бик күп куела торган опера, бәлки ул композиторның иң танылган операларының берседер дип уйлыйм. Әмма ләкин әйткәнемчә, бу вакытка кадәр башкарганым юк иде бу партияне. Бу инде Граф Альмавива партиясы, бик кызыклы, бик шундый тавыш буенча да, җырлау буенча да бик кызыклы һәм катлаулы әлбәттә. Һәм инде бик теләп башкардым һәм киләчәктә дә аны башкарачакмын дип ышанып калам. Чөнки аңлаганыгызча, бу спектакльбез балалар өчен һәм инде әлбәттә ул бераз гына кыскартыла. Чөнки 3 сәгатьлек операны балаларга күрсәтү әлбәттә авыр, шуңа күрә кыскартылган партиялар булды. Әмма киләчәктә инде чын партиясын өйрәнергә дигән хыялым бар һәм инде аны эшләргә кирәк. Менә шушы вакытларда. Син әйтеп киттең балаларга дип, без беләбез, балалар алар бик гадел тамашачы. Менә ничек кабул иттеләр алар сине? Бик яхшы кабул иттеләр, чөнки әлбәттә инде Европада яшәүче балалар безнекеләрдән бераз гына аерылып торалар. Бу инде яхшымы, яманмы дип әйтүем түгел, әмма барыбер опера һәм классик музыка алар өчен чит әйбер түгел. Чөнки аңлаганыгызча, опера ул Италиядә туган, шуңа күрә алар инде бәләкәй чактан ук шулай классик музыканы яратып үсәләр. Бу әлбәттә бик яхшы фикер. Һәм инде менә шундый тарихи, шундый бөек театр, Ла Скала кебек театр, шундый сәясәт алып бара икән балаларга дип, бу инде бик яхшы дип уйлыйм. Чөнки менә берничә ел теге елларны куелган спектакльләр, алар менә күптән түгел генә башлады шушы эшне. Һәм инде менә быел «Севильский цирюльниктан» тыш тагын бер спектакль куелырга әзерләнеп тора. Бу инде Гаэтано Доницеттиның «Любовный напиток» дигән операсы, әлбәттә шулай ук кыскартылып, балалар өчен махсус чыгарылачак. Бу инде яз һәм җәй көннәре булырга тиеш дип ишеттем, дип әйтәм. Шуңа күрә спектакльбез бик яхшы узды. Без әлбәттә барлык менә анда катнашкан артистларыбыз, әйткәнемчә яшь артистлар, бу инде Ла Скала театрының академиясендә укыган артистлар, ул яшь артистлар, 30-32 яшьлек. Алар төрле илләрдән, мәсәлән, менә без 2 состав идек спектакльдә. Мәсәлән, минем коллегам дип әйтүем инде, шул партияны башкаручы, ул Кытайдан. Тиянар шулай ук. Әлбәттә, күпчелек Италиядан җырчыларыбыз, һәм инде әлбәттә Албаниyadan, Кореядан, Германиядан, Испаниядан, хәтта Венесуэладан килгән җырчылар бар. Һәм инде алар шунда укыйлар, алар шунда эшлиләр. Һәм инде менә бергә шундый проект барлыкка килде һәм без бик шатбыз. Премьера бик яхшы узды һәм инде әлбәттә балаларга бик ошады дип уйлыйм, чөнки алкышлар бик катты һәм бик әйбәт булды. Минем белүемчә, син 2 спектакльдә катнаштың. Менә икенчесе кайчан булачак, өченчесе дип? Хәзерге вакытта инде 3 спектакль булды, чөнки кичә генә көненә 2 тапкыр куела торган спектакль. Шуңа күрә 3 спектакль инде уйналды. Киләсе спектакль 27 ноябрьгә әзерләнеп тора. Шулай ук 2 спектакль булачак. Менә инде миңа шул вакытка барырга кирәк Миланга. Менә беләбез, Ла Скала белән син иҗади контракт төзүдең. Менә шул контракт турында да сөйләп кит, ничегрәк булды? Мин бу турында әйткән идем инде, октябрь ай башында мин прослушиваниегә, русча әйткәндә прослушивание инде чакырылган идем театрның үзенә. Һәм инде мин барганда ук инде миңа әйткәннәр иде, менә Глюкның «Орфей һәм Эвридика» дигән операсына әзерлек бара икәнен белдем һәм Орфей партиясына дублер тенор кирәк икән. Чөнки аны шулай әйткәнемчә хәзерге вакытта
инде бик күп партиялар башкаручы һәм бик танылган перуан теноры Хуан Диего Флорес башкарачак. Һәм инде аның әлбәттә эшләре бик күп партиялар төрле җирләрдә һәм инде ул спектакльгә бик соң килә. Әмма дә ләкин репетициялар иртә башланганга күрә дублер тенор кирәк, шуңа күрә шуны карарга дип килгән идем театрга. Һәм инде менә шул партиядан башка, шулай ук менә балалар өчен Барбьер де Севилья дип аталды. Севильский цирюльник дигән спектакльгә шулай ук чакыру алдым. Бу инде минем өчен бик зур вакыйга һәм бик зур җиңү дип уйлыйм. Контракт сине март аена кадәр? Хәзерге вакытта контракт март аена кадәр шутланган, әмма дә ләкин әйтүемчә шулай ук ул спектакльләр барырга тиеш. Шулай ук Орфейда һәм Севильский цирюльник спектакльдә алар дәвам итә. Алар инде кайбер чакта кайбер спектакльләрне алданрак уйлап куялар, әмма кайбер спектакльләрне сезонга аялдан кертергә мөмкин. Шуңа күрә без инде киләчәктә нәрсә булганын бик тиз әйтеп бирә алмыйбыз. Әгәр дә кирәк була икән, алар шунда ук шалтыраталар һәм яңа контракт төзелә һәм инде контракт дәвам ителә. Менә Ласкалы театры ул башка илләргә чыкмыймы гастрольләргә? Әлбәттә чыга, әлбәттә гастрольләр бик күп илләрдә була. Менә хәзерге вакытка менә бу проектны алып чыгарга уйламыймы? Анысы инде бездән тормый. Бу яңа проект, бу кабатланган проект түгел һәм шуңа күрә әле бу беренче адымнарын гына ясый торган проект. Шуңа күрә барысы алда төрле илләргә чыгару бу бит инде аңлаганыгызча балалар өчен һәм инде итальян телендә башкарыла. Һәм әгәр дә төрле илләргә чыга башлаган, анда тел белән бәйле вакыйгалар булырга мөмкин, чөнки әгәр дә инде подстрочный перевод дибез инде без аны бит хәзерге безнең театрларда. Алай балалар өчен бик уңайлы булмастыр дип уйлыйм. Шуңа күрә менә шушы проект белән әйтә алмыйм. Әмма зур спектакльләр белән әлбәттә, шулай ук Мәскәүгә, менә Казахстанда, Астана операсында бик еш була Ласкалы театры. Һәм инде төрле илләр була әлбәттә гастрольләр эшли башка театрлар кебек. Менә үзең дә әйтеп киттең, итальян телендә җырлыйм дидең. Икенче проектта син француз телендә. Менә татар егетенең шулай субханалла татарча да бик комик сөйләшәсез. Телләрнең тиз үзләштерүен нәрсә сәбәп дип беләсез? Тырышлыгыгызмы әллә башка сәбәпләр бармы? Беренче чиратта бу профессия, часть профессии дибез инде бит. Бу профессиягә бик кирәкле бер өлеше, профессияның бер өлеше. Чөнки опералар белгәнгечә итальян телендә генә түгел, немец телендә, француз телендә, әлбәттә рус телендә һәм башка телләрдә, инглиз телендә дә башкарыла. Шуңа күрә бу тел белергә кирәк. Итальян телендә бик яхшы һәм бик тиз һәм иркен сөйләшмәсәм дә, инде әгәр дә төрле спектакльләр була икән, әлбәттә мин беренче чиратта аларны тәрҗемәләштерәм. Интернетта да бик күп аның тәрҗемәләре һәм шуңа күрә инде аңларга уңайлырак булсын өчен һәм инде әлбәттә үземнең коллегаларым белән сөйләшеп без бергә шулай эшлибез. Шуңа күрә тел белү инде ул бик кирәкле һәм бик әлбәттә файдалы эш. Шуңа күрә аралашырга да. Ана телен бигрәк тә белергә кирәк. Бу инде әлбәттә. Ана теле ул беренче чиратта. Инде башка чит илләрен дип алганда бу профессияның бер өлеше. Ана теле дигәннән син үзеңнең әтиәниләрен турында да сөйләп кит, әле син безнең бит Яршалда. Мин үзем Яршалда туып үстем, анда укыдым, музыкаль мәктәпне һәм урта мәктәпне, гимназияны шунда ук тәмамладым. Инде тәмамлагач, менә консерваториягә укырга кирдем. Минем гаиләм һәм әтиәнием җырчылардан түгел, әлбәттә, музыкага бик әлбәттә музыка сөючән, әмма җырчылар, ягъни актерлар, артистлар юк. Хәзерге вакытта алар шулай ук Чаллыда яшиләр. Әнием Флүдә Мирзаянова, әтием Исхак Хасангатович. Алар инде әлбәттә сөенеп, һәрбер концертлар булсамы, спектакльләр булсамы, ничектер аларны тикшереп, интернеттан табып, аларны үзләштереп һәм аңлап торырга тырышалар. Әмма дә ләкин һәрберсен белеп бетермиләр һәм инде мәсәлән, минем әнием өчен ул Ласкалымы ул Галиаскар Камал театрымы юк, ни в коем случае чагыштырам түгел. Әгәр спектакль башкарыла икән, димәк,
Барысы да яхшы. Димәк, җырлый икән кеше, үз шөгыле белән Без шөгыльләнә икән. синең тормыш иптәшең хатының Минем хатыным Гөлнар Агатина, ул опера театры солисткасы. Хәзерге вакытта менә спектакльләр, иртәгә спектакльләрнең Җәлил, Нәҗип Җиһановның Җәлил спектакле хәзер шуңа әзерлек бара. Без аның белән консерваториядә таныштык, бергә укыдык, без бер курста, ул инде Зилә Даяна Сунгатуллина классында, мин Нина Петровна Варшавская классын тәмамладым. Шуңа шулай ничектер бергә сөйләшеп китеп, шулай гаилә корырга булды. Хәзер инде менә шулай гастрольләрдә йөрибез, әлбәттә сирәк күрешәбез, әмма дә ләкин бер-беребезне шулай поддерживать итеп торырга тырышабыз һәм барысы яхшы булырга тиеш. Менә белән җырчы кешенең аның ярты бәхете педагогтан да тора. Әлбәттә, укытучыдан әлбәттә. Аллага шөкер, минем бик күп укытучыларым, чөнки беренче чиратта ул әлбәттә музыка мәктәбендән инде бәләкәй чактан менә әти-әнием мине музыка мәктәбенә бирделәр, инде җырлаганымны белеп. Анда ук мине Нәфисә Исхаковна Әхмәтшина, хәзерге вакытта ул ялгышмасам 4нче музыка мәктәбе, Яршалы шәһәренең 4нче музыка мәктәбе директоры. Инде ул мине бәләкәй чактан ук шушы җырларга өйрәтте. Аңа кадәр әле балалар бакчасында Гөлсинә Гәраева дигән укытучым, ул инде иң беренче җырлар өйрәтеп, ничектер музыкага ярату барлыкка китереп шулай беренче адымнар ясарга булышты инде Нәфисә Исхаковна. Ул инде чынлап та мине шушы зур юллыга тартты дип әйтүем, чөнки без инде анда хәзерге вакытта да җырлап, бик күп яшьләр җырлаучы Мизгел вокаль ансамблендә җырладык, һәм инде шулай классик музыканы бик теләп өйрәндем, һәм инде аның кушуы буенча мин Казанга консерваториягә укырга керергә булдым. Шулай ук Нәфисә Исхаковна укыган укытучыда Нина Петровна Варшавская, ул инде Татарстанга атказанган артисты, профессор. Шунда тәмамладым, шунда укыдым. Ул инде әлбәттә миңа бик инде чынлап та бик җитди, бик шундый классик музыкага чынлап та мәхәббәт уятты. Инде шуннан бирле дип әйтүем, мин классик музыка белән чынлап та җитди рәвештә өйрәнергә булдым. Һәм дә шулай ук ул вакытта Российская академия дип, хәзерге вакытта Российский университет театрального искусства дип инде бөтен дөньяга танылган ГИТИСта шулай ук белем алырга насыйп булды, бәхет яуды, Созвездие йолдызлык фестивале аша. Шуңа күрә анда да бик укытучыларым бик күп, хәзер дә аралашабыз. Ул инде Михаил Борисович Борисов, профессор, эстрада факультетының кафедрасының башлыгы. Аның белән дә бик еш сөйләшәбез, һәм инде әлбәттә Пучков Владимир Владимирович дигән бик шундый мәшһүр актер. Инде менә актерлык ягыннан инде алар миңа бик күп файдалы әйберләр бирде, һәм инде хәзерге вакытта да сәхнәдә шуны кулланырга тырышам, һәм бик рәхмәтлем үземнең укытучыларыма. Һәм әлбәттә Созвездие йолдызлык фестивале. Бу инде минем тормышымда шундый бер отдельный дип әйтегендә шундый. Менә Созвездие дигәннән сүзегезне бүлеп сорыйм. Безнең студияда Салават булып киткән иде, һәм ул әйтте, Созвездие татар җырчылары әзерләми дип. Сезнең фикер ничек? Бу инде Салават абый үзенең фикере йөртергә мөмкин. Ярый, аның уйлавынча шулай булсын. Әмма минем белгәнемчә һәр вакыт менә безнең инде бик зур гаилә ул, чынлап та Созвездие йолдызлык, бик матур җырчыларыбыз, яшь җырчыларыбыз бар, татар җырчылары бик күп. Рус телендә җырчыларыбыз хәзерге вакытта шулай ук Мәскәүләрдә укып тәмамлап инде зур эстрадаларда адымнар ясап баручы җырчыларыбыз. Без алар белән әлбәттә горурланабыз, һәм иң мөһиме һәр елны төрле авыл булсын, район булсын, шәһәрләрдә яңа йолдызлар барлыкка килә. Чынлап та бәлки алар әле нәрсәдер дөрес эшләмидер яки нидер ялгышлыклар бардыр, әмма дә ләкин аларның талантлары бар. Шуңа күрә иң мөһиме Татарстанда бик күп талантлы балалар һәм яшьләр яши. Шунысы мөһим. Һәм минем уйлавымча, бәлки Салават абый ялгышадыр. Бәлки һәрберсе зур эстрадага бармыйдыр. Шунысы белән килешәм. Чөнки һәрбер кеше үз юлын сайлый, әмма дә ләкин җырчылары юк дигән фикер белән килешә алмыйм. Чөнки бик талантлы яшьләребез хәзерге вакытта шулай ук укыйлар, консерватория булсын ул, мәдәният университеты булсын ул,
төрле җирләрдә белем алалар һәм инде аларның киләчәген күрербез. Менә пародияларда эшләгән кеше бит син әйме бик матур Россия күләм проектларда катнаштың шул турыда да. Беренче җирдә әйтеп үтәргә кирәк, хәзерге вакытта пародиялар белән шөгыльләнмим. Чөнки үзегез аңлавыча, хәзер инде барлык вакыт та, барлык көч тә инде классик музыкага юнәлгән, опера сәнгатенә юнәлгән. Ә инде ГИТИСта укыган вакытта ук шулай ук менә укытучылар өйрәтте. Безнең инде чыгарылыш спектаклебездә ул шундый пародийный спектакль иде, төрле пародияларга бәйле. Һәм инде без укыган вакытта шулай ук Мәскәүдә хәтерләсәгез, Евровидение конкурсы бар иде. Шуңа күрә безнең чыгарылыш спектаклебез шул Евровидение конкурсы белән бәйләп төрле артистларга, рус артистларына һәм шулай ук чит ил артистларына пародиялар белән бәйле иде. Шуның белән ничектер мавыгып китеп, без шулай ук төрле телевизион проектларда катнаштык. Ул инде «Большая разница» дигән проект беренче каналда барган иде. Һәм инде СТС каналында «Все по-нашему» дип аталадыр иде ул проект. Аның белән дә бик күп эшләгәнебез бар һәм инде әлбәттә бу инде актерлык ягыннан зур мәктәп дип әйтик. Чөнки инде яңа ниндидер үзенә юнәлешләр табып, төрлечә эшләп карадык. Әлбәттә бик кызыклы, инде төрле образлар, шулай ук актерлык ягыннан да, музыкаль яктан да бик кызыклы, катлаулы безнең шундый бер проектларыбыз бар иде. Хәзерге вакытта инде ул тарихка кирип калды дип әйтү. Карап Пулат турында нәрсә әйтерсез? Менә ул берничә тапкыр Казанда күрсәтелде дә, аның язмышы ничегрәк? Белгәнемчә, кызганычка каршы ул проект инде тәмамланды һәм инде аның киләчәге хәзерге вакытта шәхсән мин үзем әйтә алмыйм. Әмма дә ләкин бу инде әлбәттә шулай ук минем өчен зур проектларның берсе булып калды, чөнки безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәриф улы Шәймиев үзе контролировать итеп, инде әлбәттә финанс яктан булышып, шундый көч безгә шундый возможность бирде дип әйтим инде бит русча әйткәндә. Яшь композиторыбыз Эльмир Низамов хәзерге вакытта инде Татарстаннан да хәтта чит таныштыр дип уйлыйм, чөнки инде төрле спектакльләргә музыкалар яза һәм ул инде аның шундый зур эшләренең берсе иде. Без аны бик яратып башкардык һәм әле кем белә башкарыбыз да бәлки, чөнки ул спектаклебезне Болгар җирлегендә куярга дигән идея бар иде. Хәзерге вакытта инде аның турында әйтә алмыйм, чөнки спектакльнең башлыклары нәрсә уйлый, алар инде хәзер алар кулында. Әмма әлбәттә, әгәр дә хәзер без аны бер кайда куярга исәп бар икән, мин вакытым булганда әлбәттә рәхәтләнеп башкарам, чөнки сюжеты да бик кызыклы, әлбәттә башкару ягында, музыка ягыннан да бик кызыклы операларның берсе. Без аны шулай ук Мәскәүдә дә куйдык бит, инде безнең Мәскәүдә яшәүче татарлар өчен. Һәм минем уйлавымча, бик кызыклы бер операларның берсе, кем белә, бәлки киләчәктә тагын бер кат башкарырга мөмкин булыр. Рүзик, тагы бер соравым бар, әйме татар җыр сәнгате турында фикерләрегез нинди? Менә бүгенге татар җыр сәнгате турында. Сез эстрада турында сорыйсызмы? Минем уйлавымча, мин ничектер категорически дип әйтим инде бит русча. Гафу үтенәм, русча сүзләрен кулланам. Категорически нидер җавап бирә алмыйм. Мин үзем тыңларга яратам, бик күп тыңлыйм әле машина барганда да, өйдә дә минем бик күп әлбәттә дусларым татар эстрадасында хәзерге вакытта шулай ук эшлиләр. Бик рәхәтләнеп тыңлыйм. Ниндидер кризис, ягъни ниндидер проблемалар бар дип уйламыйм. Чөнки җырлар языла, халыкка ошый. Һәрбер юнәлешнең ниндидер үзенең бер яраткан халыкка ошаучы бер юнәлеше булырга тиеш һәм менә кемдер көләләр инде, менә татар рэп булырга мөмкин, мәсәлән, татар рок музыкасы булырга мөмкин түгел диләр. Минем уйлавымча ялгыш, чөнки һәрбер юнәлеш ул русча әйткәндә инде бит, каждое начинание это очень хорошо. Аны әлбәттә ничектер аларны ярдәм итәргә кирәк һәм булсын ул. Һәм мин ничектер шундый безнең татар эстрадасы яхшы түгел яки яман дип әйтә алмыйм. Чөнки ул бик популяр, җырчыларыбыз бик күп, һәрберсен белеп бетереп булмый. Әмма ләкин халыкка ошый икән. Димәк, барысы яхшы. Инде ниндидер
яңа хәзер проектларга килгәндә, үзгәреш җыелы дигәнрәк проектларга килгәндә, ул шулай ук шул бер зур эстраданың дип әйтик инде юнәлеше, әлбәттә бу бик яхшы. Инде шундый опера театрында президентларыбыз белән бергә барган очракта бу димәк яхшы гына, яшь җырчыларга әлбәттә үзләрен күрсәтергә тагын бер шанс. Менә безнең Муса Җәлил исемендәге опера театры турында да сорау бирәсем килә. Кенә җырчылардан, менә яшь җырчылардан ишеткән бар. Безне алмыйлар, без читкә китергә тиеш булабыз диделәр. Менә син ничек уйлыйсың? Күбрәк ул театрда чакырылган артистлар гына җырлый диләр. Бу инде безнең оперның театрының политикасы гына түгел, сәясәте генә түгел. Хәзерге вакытта Россиянең иң шундый зур опера театрлары, опера сәхнәләре чакырылган артистлар белән генә эшли. Әлбәттә, Европа театрлары. Бу инде беренче ел гына булган шундый система түгел дип әйтүем. Шуңа күрә беренче партияларны әлбәттә зур артистлар, инде танылган артистлар, безнең мәсәлдә ул инде Мәскәүдән килгән, Петербургдан килгән артистлар башкара. Бәлки аның плюс яклары да бардыр, чөнки барыбер халык өчен ниндидер яңа исемнәр, ул әлбәттә яхшы, һәм инде әгәр дә безнең сәхнәгә инде Большой театр, Мариинский театрда җырлаучы солистлар килә икән, димәк бу яхшы политика дип уйлыйм. Әмма мәсәлән, менә минем хатыным Гөлнара Гадина, ул шулай ук консерваторияне тәмамлагач прослушиваниягә барды, һәм инде хәзерге вакытта төп партиялар башкара. Шуңа күрә инде әгәр дә театрга кирәк бер шундый тавыш яки партия икән ул, минем уйлавымча алар алалар. Үземнең мисалда килгәндә мин 3 тапкыр прослушиваниедә булдым, 3-сендә дә миңа юк диделәр. Бу инде мин яхшымы яманмы дип әйтә алмыйм. Димәк, шулай. Рүзил, син бит әле бу Ласкалыдан тышта башка театрларда Әлбәттә, менә шулар турында да әйтеп кит. Әйткәнемчә, Ласкала театры Италияның беренче театры түгел, минем башкаруымда дип әйтүем. Чөнки инде теге елларда да, шулай ук бу елда да без бик яхшы бер проектта катнашабыз. Ул инде Италияның төньякта яшәүче, дөньяда эшләп килүче дип әйтүем инде организациянең театрларының бер союзы дип әйтим инде, ниндидер шундый бер организация. Алар һәр елны яңа бер опералар алып, инде солистлар чакырып, шуны гастрольләп, шундый театрның төньягында шундый гастрольный тур ясыйлар. Быел ул шулай ук Джоаккино Россининың Золушка дигән операсы, чөнки быел ул опера куелганга 200 ел була. Ул операның беренче башкарылуыннан 200 ел була, шуңа күрә шундый юбилей ел буларак шул операны сайланган. Без инде Брешия һәм Кремона дигән шәһәрләрдә 2 спектакль куйдык. Хәзер инде менә хәзерге баруымда тагын 6 спектакль көтелә. Ул Павия, Бергамо һәм Комо дигән шәһәрләрдә, шулай ук бик зур, бик матур театрларда куелачак Алла бирсә. Инде теге елларны шулай ук театрларда, шулай ук Джоаккино Россининың Турок в Италии дигән спектакль куелды. Аннан да башка быел җәй көне мин Россини опера фестивалендә катнаштым. Ул инде кечкенә генә композиторның туган шәһәре Пезаро дигән шәһәр. Ул инде диңгез буенда, бик матур гына шундый бәлки генә шәһәр. Анда һәр елны композитор исемен йөрткән фестиваль уза. Шул фестивальдә быел җәй көне катнаштым. Ул инде шулай ук опера театрында, Россини опера театрында «Путешествие в Реймс» дип атала инде ул спектакль, шулай ук Джоаккино Россининың әлбәттә спектакле. Шуңа күрә хәзерге вакытта композитор Россининың музыкасын күбрәк башкарам. Алда инде шулай ук башка композиторларның да опералары көтелә. Хәзерге вакытта инде үземнең расписанием, Аллага шөкер, августка кадәр язылып куелган. Шулай да татар сәхнәсендә, менә бу татар опера сәхнәсендә нинди партияны башкарыр идегез? Әлбәттә, бик теләп башкарыр идем, чөнки бу инде минем туган шәһәрләрнең берсе дип әйтәм, туган җирләр. Шуңа күрә хәзерге вакытта минем репертуарымнан спектакль бездә 2 спектакль бара. Ул менә Доницеттиның «Любовный напиток» дигән спектакль һәм Севильский цирюльник.
Шул партияларны бик теләп башкарыйм. Әлбәттә, киләчәктә әгәр дә алар шулай ук, мәсәлән, Беллини, ягъни Моцарт спектакльләре куялар икән, анында да эшләп карарга әлбәттә мөмкин. Хәзерге вакытта инде театрдан тора. Әгәр дә аларга әлегә чакыралар икән, бик теләп. Бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.